Изге теләк күпер кебек тоташтырсын күңелләрне, котлау арты котлау яуып, озынайтсын гомерләрне. Түгәрәк бәхет тапшыруында сәламлим сезне мин, Зөлфия Шәмсуарова. Гомер үренә менгән сайын артка әйләнеп эшләреңне барлыйсың, нәтиҗә ясыйсың. Канат куйчы, кирәк чакта эше яки сүзе белән ярдәм итүче якыннарыңа рәхмәт сүзләрен әйтәсең. Туганнар, дуслар бердәмлеге дөньяны яктырта. Жылы хисләргә уралган, сезнең котлау сәламнәре нигезендә әзерләнгән Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруын башлыйбыз. Хәзер укылачак хат Актаныш якларына сәлам хаты булып ирешсен. Актанышта яшәүче кадерлебез, бик тә хөрмәтле кешебез Лимария Идрисованың 24 июль көнне матур юбилее булды. Аңа 50 яшь тулды. Сине барлык Рәис һәм Әсхәрия Идрисовларның балалары, гаиләләре исеменнән тәбрик итәбез. Лимария, акыллыбыз, син булдыклы да, акыллы да, итәгатьле һәм тыйнак та, эш сөючән, олы йөрәкле, инсафлы һәм сөйкемле, шул ук вакытта бик тә сабыр да. Татар хатын кызына хас бөтен күркәм сыйфатлар сиңа тупланган. Сиңа карата мондый сүзләрне күпме санасаң да аз булыр кебек. Бик тә булдыклы төп йорт килене син. Без 6 балалы гаиләнең төпчеге илһамыбызга кияүгә чыгып, әниебез белән 22 ел әниле кызлы яшәүгез. Һәрберебезне ачык йөз, тәмле тел, сый-хөрмәт белән каршы алуыгыз. Туганнарга, балаларыбызга, хәзер инде оныкларыбызга күрсәткән ихтирамыгыз, ихласлылыгыгыз, игелекләрегез өчен тирән ихтирам белән баш иябез. Шундый игелекле кыз тәрбияләп үстергән Мәхмүд кодабыз, Әбәдия кодагыебызга без бик тә рәхмәтле, рухлары шат булсын. Тигез яшәгез, сәламәт булыгыз. Кызыгыз Шәһриназ, улыгыз Шәһадәт, кияүгез Ринатның ихтирам хөрмәтләрен бүгенгедәй тоеп, якыннарыгыз җылылыгында бергә-бергә озын-озак яшәргә язсын. Без сине бик яратабыз. Камил ихтирам, тирән хөрмәт белән барлык туганнар, балалар, оныклар, гаиләләребез исеменнән апагыз Кадрия Идрисова диелгән әлеге хатта. Biz дә иң җылы теләкләребезне юллыйбыз. Мәйдан телеканалында Азат Нургалиев башкаруындагы әлеге җыр бүген сезнең өчен яңгырый. Nurlarından nur aldığında salkın şişmelerden su aldın. Koyaş nurlarından nur aldığında salkın şişmelerden su aldım. Basma üstüne basıp su Dalirten kellerin sığınağında Kim ismine jırlar jırladı
Çiniden şulay yaş yigitler Gül sibeler senin aldığına Yüzlerin şu senin tankı yaşı Urağında tulgan ayrına Yüzlerin şu senin tankı yaşı Urağında tulgan ayrına Редакциябызга килеп ирешкән чираттагы хатыбызга күчәбез. Шүпрәле районы Зур Чынлы авылында яшәүче кадерле әниебез Мөхәммәд Шина Мөслимә Сәмигулла кызының 26 июль көнне 70 яшьлек юбилее һәм хөрмәтле әтиебез Мөхәммәд Шин Мидхәт Рәшит улы белән уртак гомер кичерүләренә 50 ел узган, ягъни алтын туйлары. Безнең өчен бик тә кадерле булган әтиебез, әниебез икесе дә Зур Чынлыда туып үскәннәр. Авыл табигатен шиксез яратучы үткен егет белән чая кыз 1970 елда тормыш кырып җибәрәләр. Тату гаилә булып яши башлыйлар. Әтиебез авылыбызның алдынгы механизаторы булса, әниебез озак еллар олы хөрмәткә лаек терлек караучы булып хезмәт итә. Икесе дә хезмәт ветераннары. Хәзерге көндә лаеклы ялдалар. Гаиләләре ишле булып 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. 2 малай, 3 кыз, ә оныклары исә 10. Хәтта инде оныкчыкларын да сөяргә өлгерделәр. Кадерле әтиебез һәм сөекле әниебез, без сезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә аяз күк йөзе, корычтай сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сезнең матур, күркәм бәйрәмегез безнең өчен дә куанычлы вакыйга. Сез безнең өчен изгелек, татулык, тырышлык һәм хезмәт сөю үрнәге. Киләчәктә дә бар якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, исәнлек белән тигез гомер итүегезне телибез. Иң изге теләкләр белән балаларыгыз, килен кияүләрегез, оныкларыгыз. Бүген сезнең хөрмәткә яңгыраячак җырны бергәләп тыңлыйбыз. Тормыш киені тәләрендә әти әни бар шилек. Тормыш алып барганнарда, балам дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә шилекләр, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Құшлардай сайрашып үстік, гомер киені тәгізді. Шайпалмады бар шилеклер, бір үк юлдан бір адымнан атлауға икегізді. Мүлдірәмә шилеклер, әлі бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезелекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мүлдерәмә шилекләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни
yanında İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının birisini Xuday jellemey. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Tügülmesini porşilekleri tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta gibi kuyubuz jılıp bulmaz. Müldüremiş şilekleri, elli var yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının birisini Xuday jellemey. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Birisini Xuday jellemey. Birisini Xuday jellemey. Müldüreme şilekleri, elli par yürekleri, etti yanında eni var, eni yanında etti. Şirattагы мәхәббәтле хатыбызга күз салыйк. 25 июль тормыш иптәшем Сираев Мансур Муса улының 70 яшьлек юбилее. 40 ел бергә гомер кичергән кадерле кешемә йөрәк җылысы белән сугарылган кайнар котлауларымны телевизор экраннары аша җиткерәсем килә. Безнең гаилә врачлар гаиләсе. Мансур Мусинович 45 ел авыруларны неврология буенча дәвалаган кеше. Шул ук вакытта бүлек җитәкчесе дә булып эшләде. Ул терелткән кешеләр аңа гомер буе рәхмәтле булып калалар, хөрмәт итәләр. Бүгенгесе көндә иптәшем Мансур лаеклы ялда, бик тырышып оныкларыбызны тәрбияләп үстерергә булыша. Biz barыбыз да, улыбыз Илнур, киленебез Альбина, кызыбыз Розалия, кияүбез Илнур, ынıкларыбыз Адель, Азалия, Ясмина, Сәйдә һәм барлык якын туганнарыбыз аны чын күңелебездән шушы ылы юбилее белән котлыйбыз. Аңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, бәхет, шатлык, тигез тормыш, иман байлыгы телибез. Без аңа ышанычлы ир, үрнәк әти, ихтирамга лаеклы врач, яраткан бабай һәм кайната, иң кадерле дәвәти булганы өчен бик рәхмәтлебез. Киләчәктә тагын да юбилейлар белән котларга насыйп булсын үзеңне. Изге гамәлләр кылучы, бигрәк тә табиблар алдында баш иябез. Озын-узак еллар бәхетле гомер кичерергә язсын сезгә, Мансур Мусинович. Әлеге җыр бүген сезнең өчен яңгырый. Бар канатым тырмаш куанышым, зур бәхетем әткәйән кәйем. Бурычларым ничек кайтарыйм соң, рәхмәтләрем ничек әйтәйем. Канат яшәршин кешеләр бирәсез, хәлләремне сүзләр менән түгел, күзләремә карап беләсез. Сезгә исәнлек саулыкларны ялварыплар сырыйм Худайдан. Изге теләкләр
бездә кунакта республикабызның дәрәҗәле, уникаль шәхесе, Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, төбәкләрдә, чит илләрдә татар хореография сәнгатен танытучы, Татарстанның халык артисты Закирова Чулпан Ринат кызы. Сәнесез. Чын күңелдән сезне сәламлибез. Үз туган көнегездә тапшыруыбызга килүегез безнең өчен икеләтә бәйрәм. Сезнең тарафтан безгә зур бүләк. Мәйдан телеканалы коллективы. Түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме. Шәхсән үзем сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз. Бу чәчәкләр сезгә. Бик зур рәхмәт. Миңа шундый игътибарлы булганыгыз өчен зур рәхмәт Мәйдан каналына. Тормыш юлыгызда һәр чак уңышлар юлдаш булсын, Чулпан. Рәхмәт. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, chulano con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás. Cuando yo tenía dinero, me llamaban Don Tomás. Como ahora ya no lo tengo, ay, me llaman Tomás Tamás. Sarandonga y nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar, yo no como más judía, porque me sienta muy mal. Yo no como más judía, porque me sienta muy mal. Y luego dice la gente, prima, come bobería. Ay, nos vamos a comer. Yo un arroz con bacalao. Y en lo alto del puerto. Que mañana es domingo. Sarandonga, sarandonga, sarandonga. Yo ya me cantar. Los gitanos y los payos en gracia se dan la mano. Con alegría y buen cante nos queremos como hermanos. Unos nos miran de frente y otros nos miran de lado. Pero la rumba es la madre, ya, todos les cantamos. Ay, sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar. Nos vamos a comer un arroz con bacalao. Que en lo alto del puerto. Que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, oh, ya me cantar. Así se cantan los gitanos. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, oh, ya me cantar. Рәхмәт мине яраткан ансамблем. Республикабызның визит карточкасы булган иң дәрәҗәле коллективны җитәклисез. Җитәкчелек сыйфатлары сирәк хатын-кызга гына бирелә. Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән бу сыйфат сезгә тормышта яшәү көче бирәме? Бик зур рәхмәт җылы сүзләрегез өчен. Беренчедән, әлбәттә без тырышабыз. Бәлкем безнең тырышлыгыбыз, яратып эшләгән эшебез шундый дәрәҗәгә җиткерәдер. Ә инде булышамы тормышта, әлбәттә инде ул сыйфатлар миңа әти-әни тарафыннан бирелмәгән булса, бәлкем мин мондый матур ансамбльне төзетеп үстерергә мөмкин дә булмас иде. Мин аларга бик зур рәхмәтлемен.
Әни ягыннан бик шундый төплелек, бик таләпчән сыйфатлар булса, әти ягыннан менә җитекчелек сыйфатлары бик тулысынча миңа күчкән дип әйтәләр. Иң мөһим аларга кызулык китермичә, оят китермичә, менә аларның өметләрен булдырып, киләчәктә Аллаһка шөкер без бик әйбәт кыз, бик әйбәт бала үстергәнбез дип аларга рәхәтләнеп уйлап яшәргә булсын. Гаҗәеп талантлы, уникаль шәхес үстергәннәр алар. Сез Рәхмәт. хыялый кешеме, Чулпан? Яңа идеяләрегез ничек туа? Миңа калса, бу тормышта хыялый булмаска мөмкин түгел. Чөнки барлык эшләр, барлык зур эшләр ул хыялдан башлана. Бүгенге көндә хыял булса, икенче иртәгә, берсе көнгә ул гади планга әверелә. Шуңа күрә гел хыялланып яшәргә кирәк. Шул зур хыяллардан шундый матур, күркәм әйберләр килеп чыга ул тормышта. Бию сәнгатенә мәхәббәт сезгә кемнән, каян килде? Үзем дә белмим, алай дисәң. Мин сәнгать баласы буларак, кечкенәдән үк театр артында, театр сәхнәсендә үскән бала булгач, ул бәлкем сеңгәндер миңа төрле яктан. Әни сөйләве буенча, менә әбидә бик күп сыйфат бар иде, ул биюче сыйфатлары. Әни минем нәкъ классик балерина булырга тиеш иде. Ул күбрәк әнинең хыялыдыр бәлкем. Шул сөйләүләр белән, шул миңа гел балетлар күрсәтү белән әкрен генә сеңгәндер дә. Инде минем биюгә барып кергәнем өчен дөресен әйтсәм, әниләр белмичә дә калган. Йөри шунда, ул вакытта бит инде безнең мәдәният сараенда түгәрәкләр иде. Йөри, кайдыр шөгыльләнә, ниндидер матур түгәрәккә йөри. Инде бер елдан соң минем җитәкче әниләрне концертка чакыргач, менә шунда барысы да ачыкланган. Әнине үз вакытында Казан хореография училищесына алып та килеп караганнар, ләкин куркып, качып киткән. Күрәмсең, әнидә чын балерина сыйфатлары булгач, әзгенә генә миңа да эләккәндер. Бу озакка сузылган каникуллардан соң дип әйтик, түгәрәк бәхет тапшыруын яратып караучы тамашачыларыбызга теләкләрегезне, бәлки планнарыгызны җиткерерсез. Кадерле дуслар, исәнлек ташламасын иң беренчедән. Инде икенчедән хыялланыгыз. Киләчәктә зур хыялларыгыз барысы да менә шулай көнгә-көн шунга аша барсын. Шуның белән тормыш матур, шуның белән тормыш рәхәт. Чулпан, шушындый матур көндә безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Шундый бай табигатыгыз, горур, сөйкемле буйсыныгыз, оста биючеләрегез өчен бик зур рәхмәт. Алар чынлап та безнең көнебезне бик ямьләндерде. Бөтен рәхмәтләрегез үзегезгә, безнең тамашачыга 1000 кат әйләнеп кайтсын. Рәхмәт үзегезгә.
гомер бит, күңелләрем шуңа куана. Мин бәхетле туган нигеземдә, әткәммен кем булган дөньяда. Сизелми дә үтте бала чагым, суда якты яшьлек елларым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәйнең моңнары. Сизелми дә үтте бала чагым, үтте бала чагым. Тик күңелемдә һаман яңгырар әткәйнең моңнары. Безне җаны тәне белән яратып караучы тамашачыларыбызны, якыннарыбызны, дусларыбызны, бу атнада туган көннәре булган һәр кешене Мәйдан телеканалы коллективы түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме чын күңелдән котлый. Сез дә хатлар язышуга кушылыгыз, аралашу даирәсен тагын да киңәйтик. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына хатларыгызны юллагыз. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Мин Зөлфия Шәмсуарова, сезнең хатларыгызны көтеп калам. Сау булыгыз!